Salom, mening ismim Farhat. Hozir kela Farhat ham video tasma olib kela. Салам, дуслар. 14-нче чыгарылыш. Башлыйк. Дуслар, biz birinchi тапкыр тапшыруыбызда фильмнан үзек кулланабыз. Film сугыш турында. Үзегез карагыз. Здорово, земеля! Жаныңны сібірейм. Нәрсеге сүгенейін бұл? Belki onun фамилиясы шундыйдыр. Сержант Уррамшы. Рядовой жаныңны Сыбырев, так точно. Иң қызығы алды әлі. Жаныңны сібірейм! Менемчә кызык идея. Сугышта мылтыктан атканчы бию батыл уздырырга кирәк. Кім яхшырақ сугышта бей, шул жеңә. Ixen, sie witten kreisen, spulen, spielen, streisen, trachen, dichten, Ага, Гитлер! Тоталдыңмы? Капут сиңа, Гитлер, капут! Yok, battle bir deisen, Батыл дисеңме? krei. Әйдә! Менә шулай итеп, дуслар, 1945 елда урыс солдаты Илшат Гитлерны үтерде. Bu aktörнең исеме Илдус Габдрахманов. Ул Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшли. Һәм без аны беренче татар брейкеры дисәк, ялгышмабыз. Дуслар, сез хатын кызның балыкка йөргәнен күргәнегез бармы? Алло, моторым балыклагамы? Алло, моторым, балыклагамы? Егетләр, бу кызның шибәр йөзен күрәсегез киләме? Әлбәттә күрсәт, давай. Моторым балыклагамы? Кем бу? Моторым? Сезнең белән танышырга яхыймы? Бабай, бүләкләр безгә давай. Ого. Салам. Әйдә без синең белән замутить итәбез. А? Мен сине яратам, типа. Син миңа кәүгә чыгасыңмы? Син кая киттең? Кая йөгерәм икән ул кыз? Бәлки ул зур балык тоткандыр. Hey, бу парик кигән җигет булып чыкты бит. Ничек инде егет булсын? Мин бит яратам сине. Киләсе видеода бер кызның аягы баткан. Ярый әле егетне ташлап калдырмаган. Бер заман егет үзен сабан төдә дип хис итә. Көрәш! Так, стоп! Нишләп кыз? Кызның сөлгесе юк. Егетләр, әгәр дә йөри торган кызыгыз туйдырса, Сез аннан ничек кутыласын беләсез инде. Ну билеш. Фәрин сәхифәсе. бие егет. Бүген безнең кунакта биюче егет. Әйдәгез әле бергәләшеп карыйк. Фәрин сиңа биюче егет. Рәхмәт сезгә тамашачы. Менә без ВКонтакте сайтында. Менә сезгә сылтама, менә сезгә YouTube сайтына сылтама, без анда да бар. Һәм безнең сайтыбыз farhat.ru. Һәм тагын без сезгә Тагын бер сайт тәкъдим итәбез. Ул безнең дусларыбыз tomosha.ru. Рәхим итегез. һәр пәнҗешәмбе саен ял итәсегез килсә, Outhall клубына барып, татарча музыка тыңлап, татарлар белән аралашып, ял итә аласыгыз. Би аласыгыз. Һәм сагыз чәйнәгез сигез. Сержант Кураншы. Рядовой Ржига. Дуслар, сез хатын кыз балыкка йөргәнен күргән. Ничек әле?